Дүртөйле районында Башкортстан Республика халыктары телдәре турында Башкортстан Республиканың законына ярашлы ерле халыктың милли составын исәпкә алу нигезендә туган, башкорт, рус, татар, мари телдәре өйрәнелә. 2018-2019 уку елында районның 29 дөем белем бирү учреждениесендә 1250 башкорт, 665 рус, 4551 татар, 503 мари, 69 башка милләт балалары белем ала. 17 белем бирү учреждениесендә 1770 укучы башкорт телен туган тел буларак өйрәнә. 26 мәктәптә 2540 укучы туган, татар, 2 мәктәптә 319 мари телдәрен өйрәнә. Районда 40 башкорт теле әдәбияты, шулардан 11 директор урынбасары вазифаһында башкара. 32 татар теле әдәбияты, 2 мари теле әдәбияты укытучысы эшләй. Туган тел укытучылары арасында районда 4 Башкортстан Республикасы мәгариф отличнигы, 1 Россия Федерациясының почетлы дөем белем бирү хезмәткәре, 1 Башкортстан Республикасының атказанган укытучысы, 4 иң яхшы башкорт теле әдәбияты укытучысы республика конкурсы җиңүчесе, 3 Россиянең иң яхшы укытучысы конкурсы җиңүчесе. Районда бай тәҗрибә туплаган алдынгы башкорт теле әдәбияты укытучылары байтак. Улар изге кымартларыбызны хаклап алып калуда, тамырыбызны корытмауда, рухи азык бирү өчен бар көчләрен һала. 2007 елда Дүртөйле каласында башкорт гимназия ачылды. 12 еллык эш дәверендә гимназия Россиянең иң яхшы 100 мәктәбе конкурсының иң яхшы милли гимназия номинациясында туган телдәрдә укытылган Башкортстан Республикасының инновацион дөем белем бирү учреждениеләренең слетында җиңүче булды. Районда мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре белән дөем белем бирү учреждениеләре тыгыз бәйләнештә эшләй. Бигрәк тә районның 6 балалар баксасы белән башкорт гимназия арасында күсә килешлек күп елда баклана. Белем бирү учреждениеләрендә балалар белән бергә үткәрелгән халыктың буыннардан һакланып килгән милли йолалары, гырыф-гадәтләре бала күңелендә мәңге үлмәс яктылык булып хәтерендә уелып кала. Аулак өй, карга буткаһы, кәкүк сәе, кар һавына бару йолаларында балалар бик теләп катнаша. Бөек якташыбыз Назар Нәҗмигә арналган район сараларыннан тыш 2017 елда республика кимәлендә Назар укулары иҗади конкурсы үткәрелде. Елда районда китапханәһендә яшь иҗатчылар бәйгеһе узгарыла. Туган илгә, газиз җиргә, ата-әсәһенә, гаиләһенә карата һөю, ихтирамлык тойгыһы уяту максатында шәҗәрә байрамнары үткәрелә. Укучылар үзләренең тамырларын барлап, нәселендә күренекле шәхесләрне асыклай һәм был хакта горурланып һөйләйдер. Нәселдәренең горурлыгы Фазыл Туйкин, Алина Кабаева, Мәрьям Буракаева турында балалар тикшерү эшләре башкаралар. Бүгенге көндә районыбызда Назар Нәҗми һәм Шәһзадә Бабич нәселен дәвам итүче укучылар да белем ала. Безнең уртак ата-бабабыз Ишбулды Rilwan Мөхәммәд Закир Бабич. Ишбулдының икенче улы Лукман Мингә Азам Мөхәммир Ирек һәм Ирек улы Мин Азамов Ильяс. Укучыларны милли мәдәният өлгеләре белән таныштыру туган телгә кызыксынуды арттыра. Был җәһәттән Исмаил музыка мәктәбе елда башкорт йөрү конкурсы үткәрә. Бында мәктәптәге турда еңү яулаган йырчылар катнаша. Язгы тамсылар республика конкурсла йыр-моңга гашык кешеләрне бергә туплай. Быел тәүге тапкыр башкорт гимназиясендә йөрәк күде конкурсы үтте. Конкурста күбрәк ата-әсә үзләренең балалары белән сыгыш яһана. Атай, без башкортмы? Алтындарым һәр башкорт. Бөек, азат илебезгә һәр ышаныз, һәр яшь кут. Ата-әсәләр был конкурста теләп катнашты. Сакырылган кунактар башкорт теленә шундай ныклы тәрбияви көскә ия булуына инандылар. Толерантлы шәхесләр тәрбияләү максатында районда культуралар парады. Инглиз телендә башкорт халык әкиятләрен һөйләүчеләр конкурсы, инглиз теленнән башкорт теленә тәрҗемә итүчеләр конкурслары үткәрелә. Ситер кунактарын башкорт теленә өйрәтү кунактарга гына түгел, укучыларның үзләренә дә бик кызык. Мин бәхетле. Repeat, please. Will you repeat? Again, sorry. Мин бәхетле. Mean Бәхетле. Balakli. Районыбызның башкорт белән әдәбият укытучылары туган телгә карата һөю тәрбияләп кенә калмый, файдалы итеп ялда итә. Алтын тилмә тапшыруда катнашалар, төрле театрларда рухи дөньяларын баеталар. Башкортстан ел укытучы конкурсларында туган тел укытучылары әүдән катнаша. Быелгы уку елында Дүртөйле калаһы 3нче санлы гимназияның башкорт тел укытучысы Газиза Эльнара Зифкова Киске Өфе газетының номинациясына лаек булды. Өсбүлә мәктәбенең татар теле укытучысы Фәхретдинова Агил Әкрәм кызы еңү яулады. Туган телебезне күңел нурындай хаклау,
Уның нескәлектәре белән артабанда таныштыру, үстерү, туган илебезнең сау тарихын өйрәтү, ардаклы замандар мисалында үсешкән шәхес тәрбияләү, киләһе буыннарга бу аттар төпкеленә йыелган мираҫыбызны тапшырыу безнең төп бурысыбыз.